Хәзер эфирда парламент хәбәрләре, олар белән сезне минем коллегам Гөлназ Ибраһимова таныштыра. Актаныш районында Татарстан һәм Башкортстан мәдәниятләре үсеше турында сөйләштеләр. Профильле комитетларының урта күчмә утырышын күрше республикалар парламентлар җитәкчеләре уздырды. Делегацияне Татарстанның дәүләт киңәшчесе, республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиевның туган авылында каршы алдылар. Депутатлар ике республиканың парламент җитәкчеләре Фәрит Мөхәммәтшин һәм Константин Толкачев рәислегендә мәдәниятләр багланышы үсешендә туган телнең роле темасына фикер алышты. Гимназия мәдәният йорты эшчәнлеге белән танышты. Очрашу нәтиҗәсендә резолюция кабул ителде. Анда ике республиканың да тел мәсьәләләрен хәл итәргә ярдәм итүче пунктлар бар. Әлеге документ республика парламентыннан федераль законга күчерелергә тиеш. Татарстанда яшәүче төрле халыкларның мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен үстерү турында сөйләшү берничә көннән соң Зәйдә дәвам итте. Халык биюләрен, җырларны, гореф-гадәтләрне, милли аш-суны һәр сабый белергә тиеш. Зәй районында 20дән артык милләт вәкиле яши. Халык бәйрәмнәрен кагыйдә буларак бергәләп билгеләп үтәләр. Ассамблея советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин туган телдә сөйләшүне бала чактан ук башларга кирәк дип саный. В компактно проживающих большинства населения в сельской местности, в детсадах, в яслях, почему бы не проводить такую же работу по сохранению с измальства, с детства языка отца и матери. То, что запомнится с детства, впадет им в память, сохранится на всю жизнь. Очрашуга йомгак ясап, мәдәниятне саклап калу кирәклеген әйттеләр. Бөгелмә районында узган чираттагы зона семинарында сүз авылда хезмәт активлыгын арттыру һәм шәхси хуҗалыкларны үстерү турында барды. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җитәкчелегенә гаилә фермаларын, җирлекләрдә социаль объектларны күрсәттеләр. Аннары район авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалык тотучылар авыл хезмәтчәннәренең проблемалары турында фикер алышты. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Сау булыгыз. Казанның Салават Көпер-Торак массивында 340 фатирлы социаль ипотека йортына күченделәр. Фатирларны предприятиеләрдә эшләүчеләр, яшь гаиләләр, ятим балалар, грант уткан табиблар, авария хәлендәге торакта яшәүчеләр алды. Һәр фатир сантехника, электр плитәләре, янгын сигнализациясе, су һәм электр энергиясе счетчиклары, шулай ук мәгълүматларны санауның автомат системасы белән җиһазландырылган. Ел ахырына кадәр Салават Көпер массивында тагын 9 йортны төзеп бетерү планлаштырыла. Татарстан президентының безнең ишегалды программасы буенча Казанның 86 ишегалды төзекләндерелә. Кайсы ишегалларын тәртипкә китерүен dvor.tatar сайтында белергә була. Татарстан дәүләт хезмәтләре порталында һәм мобиль кушымтада топ 200 ишегалды өчен тавыш биреп ремонтның чиратына йогынты ясарга мөмкин. Шунда ук 30 майга кадәр уңайлы шәһәр мөхите формалаштыру федераль проекты буенча төзекләндерелә торган иҗтимагый киңлекләр, парклар һәм скверлар өчен тавыш бирү бара. Сезнең тавышыгыз мөһим, чөнки җыелган баллар сонына башкалабызның реконструкцияләүгә бүлеп бирелгән акчалар суммасы да бәйле булачак.